Ишектен чыккан бер җырларга булмас микән соң? Ялганнарга сәфәрләргә чыксаң, кая югала микән ул? Кая югала микән дуслар? Яшь чакларны бергә гөрләп үткән антларыбыз кайда калдылар? Вәгъдәләрнең тугрылыгы беткән, кая югала микән дуслар? Кайчан югаттык без яшьлекне, ынтылыш шанып киләчәккә, бик авыр булу кешелекле. Мәңгегә яшәргә килмәсәк тә, кайчан югаттык без яшьлекне. Кайда калдырдык мәхәббәтне, алыштырып татлы хыянәткә, Ходай насыйп иткән бәхетне. Санамадык шул бик зур бүләккә, шулай югалттык мәхәббәтне. Кайда югалттык без иманны, әти-әниләрнең фатихасын, күңелләргә кертеп дошманны. Аермыйбыз изгелек дугасын, инде югалтмыйбыз иманны. Инде югалтмыйбыз иманны. Без кунакка килдек җиргә, кадерләрен белегез һәр сәгатьнең. Изгелек кыл һәр кешегә, ишетергә өйрәник һәр йөрәкне. Без кунакка килдек җиргә, кадерләрен белегез һәр сәгатьнең. Изгелек кыл һәр кешегә, ишетергә өйрәник һәр йөрәкне. Зур рәхмәт. Сәне сау булыгыз.